Сәлем дуслар, гадәттәге тәүлекнең бу вакытында сезне мин Ранил Нуриев сәламлыйм һәм музыкаль биеклек хит парадын ачык дип игълан итәм. 18 май халыкара музейлар көне билгеләп үтелә. Әлеге уңайдан бүген резидентларыбыз белән музейлар хакында сөйләшергә булдык. Җырчыларның музейларга йөргә вакыты бармы? Аларның нинди күргәзмәләрдә булганы бар? Сорауларга җаваплар табылды һәм хәзер сезгә дә җиткерермен. Хәерле сәгатьтә тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Музыкаль биеклек хит парады кагыйдәләрен исегезгә төшерәм. Атна саен бер резидентыбыз хит парадтан төшеп кала. Бүген без яшь башкаручы Диана Таҗетдинова белән саубулашабыз. Аның клибын соңгы тапкыр карабыз. Гөлләр булып үсәр идем, шилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кичәр идем. Мәхәббәт Музыкаль биеклек хит парады өчен көч сынашырга Лилия Хайруллин да кушыла. Җырчы хит парадыбызның абсолют җиңүчесе була алырмы? Вакыт күрсәтер. Әлегә аның башкаруында җыр тыңлап узыйк.
Яш башкаручы Лияна Хисматуллина фикеренчә, музейларга йөрү зарур түгел. Ләкин туган авылын, туган илең тарихын белмәү оят булырга тиеш дип саный җырчы. Ватанпәрвәр, милләт җанлы Лияна бүген 9нчы урында. Уя кырган тыныштырмышын, мәхәббәттән сулмас чәчкә үреп, бәхетләргә юрап язмышын, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да барды башка яр белән, дулкыннардан ана саклап калган, үз канаты белән бәбкәсен, нәүмиз булып ятим калган бәбкәш, язмышына күнми нишләсен, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Күл өстенә аккош, арый микән һаман каерылып, җан ярасы булган аккошларын, оныталды микән аерылып, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да барды башка яр белән. Аккош яларын җимермәгез, күз яшьләре төшәр бәбкәнең, берәүләрне бәхетсезләр итеп, үз бәхете булмас кешенең, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Дилия Әхмәтшина музейларга еш йөри. Соңгы тапкыр җырчы Санкт-Петербургның Эрмитажында булган. Анда аңа аеруча сәгать сәнгате буенча экспозиция шаган. Үзем төгәллекне яратканга күрәдер, әлеге экспозиция һаман да күңелемдә сакланып сөйләде Дилия. Шын сөю җыры белән Дилия Әхмәтшина бүген 8нче баскычта.
hisler bizediler günlerimni. Sen qabızdın köpten söngen şemlerini. Biz birge мәңгіге sen һәм мин янып көю жаным дию bu bizning көткән шын сөю. Юлыбыз bir булыр diye min yuradım şu sokmaktan әкрен бірге atladık. Biz birge мәңгіге sen һәм мин янып көю жаным дию bu bizning көткән шын сөю. Салқын келсе, дауыл иссе, жанарда саклыйк шәмнәрне, күңел түренә салыйк саф сөюне. Бар дөньямны бүләк иткән мин яратам җаным сине. Biz birge мәңгіге sen һәм мин салқын келсе, дауыл иссе, жанарда саклыйк шәмнәрне, күңел түренә салыйк саф сөюне. Бар дөньямны бүләк иткән мин яратам җаным сине, саклагыз шын сөюне. Нәркиз Иннатуллин үз гомерендә 3 тапкыр музейда булган. Җырчының тарихка мәхәббәте көчле булса да, ул музейда экспонатлар карап йөрергә яратмый. Ләкин күптән түгел Когалым шәһәрендә гастрольләрдә чагында аларны музейга алып кергәннәр. Сибир якларының тарихын өстән генә карап чыктым. Музейлары экспонатларга бай иде дип искә алды Нәркиз Иннатуллин. Ялкынланган йөрәгемдә син, гел бу шатлыгым бөртегем. Ак күлен хәтерләтәләр, матур күзләрең кирпегем. Керсен мәхәббәтем сине генә, олуг хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Керсен мәхәббәтем сине генә, олуг хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне.
yoldaşım Birge bulduk biz bu dünyada Ol sen bana gel yoldaşım Kirsiz mehabetim senigine Ullık ister ortak tugilme Min alal min senden kuzimni Yuvan zinhar minin kungilni Yüreklerde parılap dipsin Şehit yat gözler kağılmasın Sine minnen Bir kimlerde ayırmasın Kırsız mehabetim senigine Ullık ister ortak tugilme Min alal min senden kuzimni Yuvan zinhar minin kungilni Kırsız mehabetim senigine Ullık ister ortak tugilme Min alal min senden kuzimni Yuvan zinhar minin kungilni Min alal min senden kuzimni Yuvan zinhar minin kungilni Yuvan zinhar minin kungilni Şiratта Aygül Rahimova. Ул бүген музыкаль биеклекнең 6-нчы баскычында. Җырчы музейларга йөрергә яратмый икән. Ул күбрәк театрларга йөри. Айгөлне күңел ачырга яки ял итәргә чакырасыгыз килсә, Галескар Камал яки Кәрим Тинчурин театрына билет бүләк итегез, дуслар. Sebebin tap, көңілің так Өкінне біз бірге болсақ Үзіліпті яратыр шақыр Қайтяныма себебін тап Білмем нелер ойларға да Ұнытуларың әлі менен Көрішірге жаны қайын Бірақ себеп тапсаң еді Білмем нелер ойларға Unutulların ellemine Görüşürge canı kayın Birer sebep tapsan idi Күңелlerim әліде şu Girmegen kirlenirge Bulmayı suyamadım Senden bürgen bir evde Canı kayın bir sebep tapsan idi Bilmem neler oylarga da Unutulların ellemine Görüşürge canı kayın bir sebep tapsan idi İsim gibi gümrüme Udayken utsün eyde Tügül bitun erem tügül Sine kötüp yaşaganda Bilmem neler oylarga da Unutulların ellemine Görüşürge canı kayın Bir sebep tapsan idi Bilmem neler oylarga Görüşürge canı kayın Bir sebep tapsan idi
Düşürge canıtayım Birer sebep Tapsan iyiydi Birer sebep Tapsan iyiydi Rizat Zenira Ramazановlar duetına da kelip jittik dostlar. Bugün onlar muzikal beyiklikning 5-nji basqışında. Ramazановlar ailesi muzeylarga yiş yürmi. Yürmöwlerinin sebebi eksponatlarının şınlığına ışanmau. Yelizaveta II kiygan kulmak bugungi kunga qadar saqlana olmayindi. Akiyat ol deydi Rizat. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта беклен. Кіріп атасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қайсы Зинера? Ғазим мабы қызы, жүршіға оқу қозанда. Ерте хатırlayayım яны? Николап собайында отыра. Гитарың ол да кеттік. Сан кеттік? Tanıştık biz senin bilen isteme. Yol boyunda uzken aksirinler ana izleri Böyle gittin şaşıkların isteme Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan apar serinler Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan apar serinler Күрәсең ме ирекәме сириннәрне Шәшәккә быелда Зата бара безне гомер буена Қолыбызда қабат шәшіклері Атлыйбыз бірігәләп Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan apar
Лилиана Ирназарованың төрле илләрдәге музей-галереяләрдә булганы бар. Айруча аңа Дрездендагы галерея бик ошаган. Гадиләреннән ул үз авылы Байыштагы музейны якын күрә. Чабаталар, иске мөрҗә, үтүкләр, фотосурәтләр белән тулы музейда авыл тарихын укып була. Шуның белән ул миңа бик кадерле дип белдерде җырчы. Бар адымнарда айрыла, оңға булмаса солға. Сақ адымнар белән атла, киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда айрыла, оңға булмаса солға. Ак караны, уңны соңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны, уңны соңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар, йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар, йөрәкләр ярасына. Карады, уңны соңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны соңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны соңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Караны, уңны соңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Музыкаль бейеклекнең беренче эшлегенә дә килеп җиттек, дуслар. Һәм биредә безне Гөлназ Сираева каршы ала. Җырчының музейларга әллә ни исе китми. Шуңа күрә дә ул музей көненең кайчан икәнен дә белми. Шулай да Гөлназга тәэсир ясаган музей бар. Каирга сәяхәт итәргә баргач, экскурсияга алып бардылар. Андагы экспонатларны күреп, мин шак каткан идем дип искә алды җырчы. Şeşke bireydin, süyen deyip hatlar yazaydın. Hazır ni güzgerdin, kayda vəğdələrin, matur sözler söylep yürülerin. Günde, yoklamayın bir tünde, nige sinmen yok bir haberde.
шакларны сизми калайдык таң атканы. Вакыт узган саен чәчкә кыя тажын, әллә инде оныттым мин барын. Күндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Күндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Яз әле яз миңа, укырмын тыңгына, йөрәк җавап көтә салмак кына. Тик булсын сүзләрең, чын күңел хисләрең, сагынып көтәм очрашу мизгелен. Күндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Күндә йокламыйм бер төндә, нигә синдән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Нигә язмыйсың бер SMS. Салават Фархетдиновның гастрольләр графигі бик киң булу сәбәпле аның төрле музейларда булганы бар. Аеруча җырчыга экспонатларны тотып карау мөмкинлеге тудырган музейлар бик ошый икән. Кайчандыр тарихи шәхес язган каләмне тотып карау миңа зур тәэсир ясый алырга мөмкин дип уртаклашты җырчы. Салават Фархетдинов бүген 2нче урында. Туган көн җырын бергәләп танык. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем гүзәлкәем матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Карама агым суларга яшьлегеңне сызганып, утырма туган көнгә яшьләрең ышыланып. Исен җилләр назлап сине, баш исеннәр каеннар, сайрар кошлар каен сайын, синдә йыла сайраплар. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган
Barandı da yoğalama Barınızda kutlayın. Tuğan günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Gözüller kibik sarılanma, kışlar kibik ağarma. Şeyler kibik yağımlı bul, ömrünü bağlamazlarga. Gelir bakır, bir gündürüm, şartlığında kup olur. Aziz erken gülek, ilken, inzur gülek şul bulur. Bəxtli bulup qaydı görmə Sanışlarına uğralama Tuğan günün yaxdı bulasın Qarandı da yoğalama Bəxtli bulup qaydı görmə Sanışlarına uğralama Tuğan günün yaxdı bulasın Qarandı da yoğalama Tuğan günün yaxdı bulasın Qarandı da yoğalama Qarandı da yoğalama Bugün muzikal beyiklikning eng yuqori bosqichida Xaniya Farxiy, legendar jырчыбыз muzey ko'rgazma zallarında yurga yarata. Туган ягындагы кичкенә музейларда да ул еш кына кунак була икән. Хания ханым тарихны саклаучы, аны яттан белүче музей хезмәткәрләренә карата соклануын да белдерде. Эстрадабызның примадоннасы бүген музыкаль бейеклекнең иң югары баскычында. Котлыйбыз. Рәхмәт. Ялгыз узган язлар, синсез аккан таңлар, күңелләргә кергән көз моңы. Онытылган инде тәүге сөйгән ярлар, дөнья мәшәкате тулы. Yaşlarım günah
Рәхмәт кызлар. Барыгызны да күрәм. Алланың рәхмәтләре яусын. Lapına balkım bu suyudan yandı batıldı Özü gelen avzak dikbirgin ettiler Ya Xudayım bir şey sabırlık Ukala seneyde ukala Dik koygular bilen tulama Jırımızın tarihinde 30 yıldan artık halkımız arasında jırlanıla yürü, yersi, sizge rəhmət. Eylə güzeli Mersuluk'tan barımızda biləsiz bu jırımızını qadirli tamaşaçılarım. Birgə! Ukala seneyde ukala Dik koygular bilen tulama Yaşlarım güne bulup var Ukala seneyde ukala Dik koygular bilen tulama Son vaktına kilgen aziz yar Yaşlarım güne bulup var Son vaktına kilgen aziz yar Yaşlarım güne bulup var Ukala seneyde ukala Muzey xizmətkarların yaxınlaşıb gelişi hünəri bəyramları bilən şın көңілдән құтлıyız. Tariximizni saqlab, xalqımızға жеткергәнегез üçün sizə zor rəhmət. Siz dostlar, xətirigizni яңартып, muzeylarga yürürgə unutmağız. Уңышлы эш атналары теләп, мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.